Түшке ашны ашый. Ул түшке ашны ашый. Ул түшке ашны ашый. Хорошая книга. Әйбәт китап. Әйбәт китап. Әйбәт китап. Плохая игра. Начар уен. Начар уен. Начар уен. Мне нужно заниматься до вечера. Миңа кешке кадәр өйрәнергә кирәк. Миңа кешке кадәр өйрәнергә кирәк. Миңа кешке кадәр өйрәнергә кирәк. Она готовит. Ул ашарга әзерли. Ул ашарга әзерли. Ул ашарга әзерли. Иногда готовлю. Кай вакыт ашарга әзерлим. Кай вакыт ашарга әзерлим. Кай вакыт ашарга әзерлим. Вам нравится готовить? Сіз ашарга пішерергә яратасызмы? Сіз ашарга пішерергә яратасызмы? Сіз ашарга пішерергә яратасызмы? Они любят готовить. Алар ашарга пішерергә яраталар. Алар ашарга пішерергә яраталар. Алар ашарга пішерергә яраталар. Мы не любим готовить. Без ашарга пішерергә яратмыйбыз. Без ашарга пішерергә яратмыйбыз. Без ашарга пішерергә яратмыйбыз. Вам нравится готовить? Сіз ашарга пішерергә яратасызмы? Сіз ашарга пішерергә яратасызмы? Сіз ашарга пішерергә яратасызмы? А вы, друзья, любите готовить или нет? Напишите в комментариях. Жду ваших ответов. Сіз ашарга пішерергә яратасызмы, дуслар? Кемнәр ярата? Язып җибәрегез. Мин сезнең җавапларыгызны көтеп калам.